Хикәйә. Мин сине ташламам. Институтны тамамлагач, шәһәр мәктәбендә калырга аны бер туган апасы күндерде. Югыйсә, югары уку йортына керергә имтиханнар тапшырган көннән алып, укып чыгып, диплом алган көнгә кадәр Лилиянең уйлары гел туган авылы мәктәбенә кайтып укыта башлауда иде. Ул балалар белән ничек аралашасын, нинди кызык кичәләр үткәреп мәктәпнең тормышын җанландырасын күз алдына китерә иде. Ләкин 5 ел буе студент булып йөргән шәһәрдән аерылып чыгып китә алмады. Шулай язгандыр инде күрәсең, каланың Таш мәктәбендә укытырга калды ул. Мәктәп аңа беренче күрүдән үк ошамады. Кая инде һәр тәрәз төбе бер бакча кебек гөлләргә күмелеп утырган, кечкенә булса да якты бүлмәле, агач идәнле авыл мәктәбенә җитү. Ләкин апасы сүзләре белән әйткәндә, бер перспективасыз сас оясына кайтып, гомер буе үкенеп яшәгәнче, кыскасы, 1 ел калада эшләп карарга булды Лилия. Аңа тапшырылган 6нчы сыйныф балалары арасында Лилияне бик тиз үз иткәннәре дә, никтер бүре кебек караучылар да бар иде. Шуларның өчесе малайлар булса, берсе таш курчакка ошаган кыз бала Лора иде. Нигәдер яшь укытучының күңеле шушы кызның үзенә ят итеп каравын кабул итмәде, аңлый алмады. Лораның зәңгәр күзләреннән очкыннар чәчеп, каш астыннан карап үзен бораулавын Лилия хәтта аркасы белән дә тоя иде. Башкалардан бик күпкә начаррак киенгән, ябыклыктан күз төпләре зәңгәрләнеп торган шушы кызчыкның тормышы белән Лилия үзе дә сизмәстән ныграк кызыксына башлады. Лораның дәресләргә әзерлексез килүе, кайвакыт язарга каләме дә булмавы, кыш көннәрендә резин итектән йөрүе Лилиянең йөрәген әрнетте. Ләкин кыз баладан әти-әнисе, гаиләсе турында канәгатьләнерлек бер җавап та ала алмады. Гомумән, Лора эшенә бикләнгән, сөйләшергә, укытучы апасы белән эш серләрен бүлешергә катгый рәвештә каршы иде. Яшьтәшләреннән шактый кечкенәрәк гәүдәле кызны классташлары да төрлечә җәберли, читләшә иделәр. Шушы баланың карашында көннән-көн чарасызлык, хәтта үзен рәнҗетүчеләргә дә битарафлык күреп, ниһаять Лилия аларның өйләренә барырга булды. Чөнки кызның гаиләсенә җибәргән чакыруларга җавап бирүче ата-аналар җыелышына да килүче булмады. Дәресләр беткәч, Лилия кулына адрес язылган кәгазь кисәге тотып, Лора яшәгән якка юл тотты. Звонок төймәсенә бармаклары агарганчы басса да, аңа ишек ачарга ашыгучы булмады. Инде китәм дип кузгалган Лилия ачкыч борылган тавышка башын борды. Күршедәге ишектән олы яшьтәге татар хатыны чыгып килә иде. Лилиянең аптырап караганын күреп, "Кого душка надо?" дип сорады. Лилия Лораның укытучысы булуын, аның әти-әнисе белән сөйләшергә килгәнен әйтеп бирде. Апа кешенең йөзе караңгыланды. Өйдә юктыр ул кызый, атасы белән генә тора, аналары бер урыс белән чыгып качты, күптән инде, салгаларга ярата иде, атасы да эчкече. Мескен балага кругом бида җаным, ашарларына да юк, ипи белән суагына яши ул бала. Анысы да вүле түгел, күрше мазар кертсә генә, жәлләп. Менә нинди дөньяларга калдык бит. Аның ише балалар зрә күп бит ул. Әнә икенче домның подвалына җыелып яталар. Милициядә кумый инде хәл, чөнки беләләр, ни куды деваться мескеннәргә. Бандит каян чыга дибез. Җаным, менә шуннан бандит булалар инде, кая барсыннар. Кайгыртучы юк бит, акчалары юк, мәктәптә дә укыйм дип йөрми инде алар. Уку кайгысымы инде ач булгач. Подъезддан чыккач, Лилия Шыраклы апаның әйтүе буенча икенче йортны эзләп китте. 14-15 яшьлек малайлар җыелып торган җиргә килеп, Лилия шул подвалның кайдалыгын сораштырды. Сеңелемне эзлим дип ялганларга мәҗбүр булды. Малайлар шаркылдап көлделәр, аннары сүгенү сүзләре катнаштыра, "Сиңа апамыннан тойсаң яхшырак булыр" дип китеп үк бардылар. Ләкин ул инде кире борылыр хәлдә түгел иде. Никтер аңа Лораны бүген эзләп тапмаса, нәрсәдер булыр һәм үзен шуның өчен гомер буе гаепле сизәр кебек тоелды. Лилия үҗәтләнеп беренче туры килгән подвалның ишеген ачты. Караңгы, тынчу, озак торып бурсыган су исе, канализация исе борынга бәрелде. Түрдә тактадан корыштырылган өстәлдә лампага
ошаган нәрсәдән яктылык сирпелде. Ләкин анда барып җиткәнче әллә ничә тапкыр шакшы җыентык суларны урап узарга туры килде аңа. Дивардагы ыргакка эленгән магнитофон тосмасыннан пыяланы тимер белән кырган тавышлар чыгарып музыка агыла. Башыда азагы да булмаган эч пошыргыч тавышлар белән баетылган бу көйләрдән Лилиянең дә иченә шум, шикләнү йөгерде. «Чего надо, тетя?» дигән тавышка сискәнеп артына борылды ул. Кечкенә генә буйлы 13 яшьләр чамасындагы малай терәлеп диярлек басып тора. «Ничек сизмәдем икән моның килгәнен?» дип уйлады Лилия. «Монда тавыш чыгармыйча йөрү мөмкин түгел ич». «Ну?» диде малай. «Мин Лораны эзлим, мин аның апасы. Син миңа аны табарга булышмассыңмы?» «Вот еще. Аны мин беләм, ләкин олылар беркайчан да тиккә эзләмиләр. Сез я милицияга, я детдомга илтер өчен эзлисездер инде аны». «Юк, минем аны күреп сөйләшәсем генә килә». Лилия шунда гына йыртык кара пәрдә кебек нәрсәләрдән әтмәләштергән ширма артында кемнеңдер барын сизеп алды. «Лора, син мондамы?» «Лилия апаң мин. Чык әле монда сеңлем». Кыяр-кыймас кына атлап килеп чыккан Лора куркынган күзләрен Лилиягә төбәде. «Лора, нишлисең син монда? Соң бит инде, ник өеңә кайтмыйсың?» «Тимәгез аңа. Ул өенә кайта алмый. Кайта алмый ул анда. Китегез моннан. Безгә монда әйбәтрәк». Монысын баягы малай әйтте. Ул инде үзе генә түгел, аның кырына тагын 4-5 малай җыелып баскан иде. Лилия аптырап калды. «Каян килеп чыктылар соң булар? Ничәү соң булар монда?» «Китегез, апа. Мин өйгә кайтмыйм», диде Лора. Аның күзләре мөлдерәмә булып тулган, менә түгеләм дип тора иделәр. «Әйдә сөйләшик, Лора. Мин бит дошман түгел сиңа. Укытучыңа дөресен сөйләсәң дә була». Лора малайларга ымлап чыгарга боерды. Алары да бер сүзсез шул ук кара пәрдә артына кереп юк булдылар. «Утырыгыз», диде Лора өстәл янындагы агач эскәмияләргә күрсәтеп. «Нигә син өеңә кайтмыйсың, Лора?» дип Лилия соравын кабатлады. Күпмедер вакыт эндәшми утыргач, берникадәр икеләнгәннән соң ниһаять Лора телгә килде. «Минем әти ишә. Әнием юк. Ул безне ташлады. Мине дә, әтине дә. Мин беркемгә дә кирәкмим. Менә сез апа дәрестә безгә гаилә бәхете, аналарның балаларына мәхәббәте турында сөйлисез. Шундый матур итеп ышандырырга тырышып сөйлисез. Матурлыкка өндисез, тәрбияле булырга кирәк дисез. Мин андый вакытта сезне күрә алмыйм. Ышанмыйм бер сүзегезгә дә. Олылар бер кайчан да әйткәннәрен үтәмиләр. Сүзегез бер төрле, эшләгәнегез икенче. Әнә, минем әни дә кич йокларга ятканда, Ләриям минем бер генәм, кызым, матурым, мин сине бик яратам диде. Икенче көнне үзенең сөеркәсе белән бөтенләйгә качып китте. Әти белән начар тордылар. Ләкин минем гаебем юк бит монда. Инде 2 ел була, хаты да, хәбәре дә юк, онытты ул. Минем дөньяда яшәүемне дә онытты». Лора күз яшьләренә булып, сулкылдап, бите белән өстәлгә капланды. «Я, Лорочка, Ләрия, ничек матур итеп эндәшкән икән бит әниең. Ярты ел укытам сезнең классына, барыгыз белән дә уртак тел таптым шикелле. Ник соң үзең килеп сөйләмәдең? Аңлар идем, булышыр идем», дип юатырга теләде Лилия. «Сезме? Ничек итеп? Минем әтине эчүеннән туктатыр идегезме? Яки төнлә исереп кайтканда кызыңнан аракы таптырма, кулың кычытканда кызыңны түгел стенаны кыйна дип әйтер идегезме? Бер мин генә түгел бит монда, барысына да булышырга акчагыз да, көчегез дә, сабырлыгыгыз да җитмәс. Монда 15ләбез. Барысының да язмышлары бер төрле. Әнә, игезәк Дима белән Миша. Аналары наркоманка. Бер кап наркотикка квартирларын саткан. Ломка вакытында бер доза өчен андыйлар ата-анасын суярга риза булалар. Балаларының үйсез интеккәннәрен ул уйлап та карамый. Хәзер икесе дә шушы подвалда яшәргә мәҗбүр.
Үзләре дә наркотиклар белән шаяралар. Мин дә еш кына тарткалыйм аны. Күпмедер вакытка бу пычрак ямсез дөньядан аерылып торасың ичмасам. Ә Айдар әнә күрше шәһәрнеке, аны милиция эзли, атанасы алкашлар, ул кесә карага. Шул кадәр оста аның кесәгә кергәнен мәңге сизмисең. Ә сез нәрсә? Барысы да бу дөньяда үзегез сөйләгән матур әкиятләрдәге кебек дип уйлыйдыгызмы? Сулкылдап, җиңе белән җепшек борынын сөртә-сөртә сөйләгән шушы баланың үзеннән күпмегә тәҗрибәлерәк икәнен, шушы яшеннән тормыш авырлыгын үз җилкәсендә татыганлыгын аңлап, Лилия ни кылырга да белми аптырап бер ноктага карап катып калды. Ул чынлап та бигрәк бер катлы булган икән бит. Билгеле бөтенләй үк берни дә белми түгел. Балаларның кайбер шәһәрләрдә йортсыз, гаиләсез яшәве, вокзалларда көн күрүе, ичкече тормыш төбендәге бәндәләр арасында бер гөнаһсыз балалар да булуы, бурлык, хәер сорау белән көн итүләре турында хәбәрдар иде. Ләкин хәзер турыдан-туры үзе шушы хәл белән очрашкач, Лилия югалып калды. Менә ничә күз аңа төбәлгән. Шырма артындагылар да Лораның елавын ишетеп, дус кызларын якларга ташланырга әзер торалар иде. Ул кичне Лораны үзе белән китәргә күндерә алмады Лилия. Икенче көнне кызының дәресләрдә булмавын белеп, тагын пушаманга төште. Ни эшләргә, ничек булышырга соң ул балаларга? Балык булмаган балалар бүлегенә барып, булышлык күрсәтүләрен таләп иткәч, аны этеп-төртеп диярлек чыгарып җибәрделәр. Янәсе, аларның ата-аналары балалар турында кайгыртырга тиеш, ә милициядә исә баш әйләндереп йөрмәүен үтенделәр. Сез улы кеше, диде яшь кенә лейтенант. Безнең балача куып йөрергә вакыт юк. Кеше үтерүчеләр фатир бурларын тотарга кирәк, дип өстәде. Соң шул подвал балаларының киләчәктә бурларга, үтерүчеләргә әйләнүе мөмкин бит, дип сөйли башлаган Лилиянең сүзләре һавада элнеп калды. Төн боргаланып ята-ята Лилиянең бөтен гәүдәсе авырта башлады. Башындагы уйлары һич тынгылык бирмәделәр аңа. Подвалдагы балаларның йөзләре күз алдыннан китмәде. Лора Ләриянең сүзләре колагында яңгырады. Шул балалар өчен берни эшли алмауына Лилия үзен тиргәде, үзен сүкте. Сәгать төнге 2-не тутырып килә. Ичмасам, апасы да эштә бит, сөйләшер кешесе дә юк. Ишеккә суккалаган тавышка Лилия сискәнеп китте. Йөрәге дөп-дөп сикерә башлады. Ишек катына килеп тыңлап торды, түзмәде, эндәште. Кем ул? Лилия апа, ачыгыз әле, бу мин, Лора. Лилиянең калтыранган бармаклары ачкычны борды. Йөзе акбур кебек агарган, менә егылам дип торган Лораны кочаклап алды. Лора, балакаем, башың ут кебек бит. Әйдә тизрәк, дип шишендереп баланы җылы урынга яткырды. Кызны икенче көнне хастаханәгә салдылар. Салкын көннәрдә юеш подвалда кунак төнә йөреп, Лора үпкәсенә салкын тидергән иде. Лилия кыз аякка басканчы аның баш очыннан китмәде. Дәресләр бетү белән аның янына йөгерде. Колаклап ашатты, эчертте. Алар бик якынайдылар. Лора инде лекчә түгел, ә яратып, якын итеп карый иде Лилиягә. Апасының килгәнен 4 күз белән көтеп ала. Менә терелеп киләсең, матурым, тиздән чыгарырлар, озак калмады инде, котыласың уколлардан, дип Лилия кычыкны кочаклап алды. Лора сугаеп калды. Исерек әти янына яки сосы подвалга кайтуга караганда монда аңа әйбәтрәк иде билгеле. Кемнеңдер үзе өчен кайгыртуы, кемгәдер кирәкле булуы белән бәхетле иде бала. Курыкма, сеңлем. Мин синең белән бит. Ышан миңа. Бер сине генә булса да саклап кала алырмын. Ходай безне ташламас. Курыкма, диде Лилия. Лораны тагын да кысыбрак кочаклады. Кичке яктылыкка уралган хастаханә палатасында бер-берсенә сыйынып утырган ике җанда томанлы гына булса да матур киләчәккә өмет туып килә иде.